Seni xotin kızlar yazıcısı desem öpkelemiysinmi? Kim aytаны? Sen özün feministik qarashlar taraftarı boğay. Olay tirge yaramay, bulay tirge yaramay dep o'zingiz miskin irod yasab o'tirasiz. Xotin qiz uyda turga tiyish. Менә бу әйберне инде бездә моннан котларга вакыт. Olshak jinchina degan. Hayırlı kun, hayırlı dostlar. Bugünkü qonağımız edebiyatga balqib kelib kirgan yozuvchi Vandish Abdullayeva. Xayrlı kun. Vandish, mena hozir edebiyat zamoni tugul deb aytamiz, ijod zamoni tugul deb aytamiz. Shunday tatiyam butun yashaw ravishi, yashaw turmush maqsadi ikkinchi turliroq kebek. Mena sening shanishik yozuvchiga, ijodchiga nindidir ayrim bir shur kerakmi? Alla ul davrni o'zi o'zgartirga salatlimi? Yazışı dövrünü özgərtə. Мен монда ikisi yoqlı da bulub нәрсәдер әйтергә мөмкиндер дип саныйм. Хәйтер булайын ул. Әйе. Әйе. Чөнки, мәсәлән, һаман бер цитатаны китерәм инде мин. Маркесның бар «100 лет одиночества» дигән романы бар бит инде. Менә шул роман чыкканнан соң Колумбияны яхшырак яши башлады дип әйтмиләр, ләкин ул башка төрле тормыш белән яши башлады дип әйтәләр. Шуның кебек, әгәр андый язучылар туа икән, мәсәлән, безнең Исхакыйлар тугач, Тукайлар тугач, безнең милләттә икенче төрлерәк яши башлаган бит инде. Димәк, нәрсәдер үзгәртергә сәләтле. Шул ук вакытта язучы өчен аңа ниндидер шыр булуы кирәкмидер. Бәлки, менә андый кискен шырларда язучылар алар көчлерәк ишетеләдер. Менә ансы башка мәсьәлә. Amna seni xotin kızlar yazıcısı desem öpkelemiysinmi? Çünkü bine mandarinlar, şeşek satuşu kızlar bizlerden üzerine de aytırga kıymagan hıyalları turunda kebek. Min үземдә әйтәм, мин чиста хатын кыз язучы. Беренчедән ир кеше язучы түгел бит инде. Икенчедән хатын кызлар өчен язам. Чөнки мин хатын кызларның дөньясын белеп язам бит инде аны. Ләкин хатын кыз язучы дигәндә аны кимсетеп карарга кирәкмидер дип әйтеп кенә була монда. Шуңа күрә дә әгәр бездәге гомумән әдәбиятны хатын кыз прозасы, хатын кыз әдәбияты, ирләр әдәбияты дип бүлү заманы үтә торгандыр да инде ул. Бәлки инде без бүтән төрле бүленешкә күбрәк, әгәр инде ул бүленеш безгә бик кирәк икән, бүтән төрле бүленешкә тукталырга тиешбездер. Шулай дип уйламыйсызмы сез? Мәсәлән, ниндирәк бүленеш? Мәсәлән, бер вакытта татар әдәбиятында хатын-кыз һәм ирләргә бүлү әле ул бик кабыргасы белән тора, бик кискен дип әйтим инде. Чынлыкта китап киштәсендә алай итеп бүленмәгән. Китап кибетләрендәге киштәләрдә хатын-кыз прозасы дип, мәсәлән, иратларныкы дип андый бүленешләр бездә юк әле. Ләкин язучылар арасында үзара мөнәсәбәтләрдә бу сизелә. Менә шунсы, менә бу әйберне инде бездә моннан котларга вакыт. Хатын кызларга алиһа әйтеп карайлар, тиге югарырак күтәргә тырышалар, үч төбендә генә күтәреп йөртәләрме? Юк, Кересендер. ул киресенчә бит инде. Ул хатын-кыз язучыдан нәрсә көтәсең инде? Алчак jinchina дигән. Әйе. Сез әле кайчан гына кухнядан чыктыгыз бит дигән кебек. Менә бүгенге шырда яшьләргә әдәбиятка килү өчен шартлар юк дип әйтеп буламы? Әдәбиятта танылу өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Яшьләргә дә, картларга да шартлар булсын өчен беренче чиратта ул үзен ирекле хистәргә тиеш. Ирек ул үзе белүебезчә бик шартлы төшенчә бит инде. Мәсәлән,
Кайчандыр үзләрен теге ирекле итеп хис итмәгәннәр дип кемнәрне әйтә алабыз инде без? Мәсәлән, һаман ерак түгел Совет чорын, шулай бит инде. Ә менә аннарысын 90-нчы еллар килде, рәхәтләнеп ирекле итеп иҗат итеп була иде, ләкин ирекле иҗат безгә әллә нәрсә бирде дип әйтеп булмый, шулай бит? Чөнки иреклелек ул бик күп әйберләр белән бәйле, бик күп нәрсәләргә барып тоташа. Мәсәлән, аның матди ягы язучының гап-гади. Икенчедән, аның шул вакыт мәсьәләсе, ул сәгать иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эш эшләп кайта бит инде эштә. Аннарысын кайчандыр тагын язарга да өлгерергә тиеш. Әле анда гаиләсе бар. Менә монда хатын-кызларга аеруча авырдыр. Шулай бит эштән кайта тагын бер смена эшләсе бар. Һәм башкалар. Һәм язарга да кирәк. Менә монда бүлмәчелегеннән беләсең инде хатын-кыз әдәбияты, хатын-кыз язучылар, ир-ат язучылар дип. Чөнки хатын-кызга күпкә авыррак кебек. Менә иҗат итү өчен күпкә авыррак. Тыр. Менә мәсәлән әйтәләр инде, Джон Роулинг Гарри Поттерны язган, әйме авторы? Ул бит инде аны өйдә утырганда язган. Эшләгәндә түгел. Мин үземдә менә эшкә чыкканнан соң активрак иҗат итә башладым кебек тоела миңа. Чөнки өйдә эшләр күбрәк эшкә караганда. Юк. Өлгерә башлыйсың. Вакытны дөрес бүлә башлыйсың. Бүгенге менә авыр вазгыятьтә мәгариф өчен прокурор басым астында калганда хатын-кыз язучыдан нәрсә көтәләр? Чөнки теге әни бит инде безнең җаваплы тел өчен, тәрбия өчен дигәндәй. Нинди уйлар белән яшисең син? Һәм нинди бурыч күрәсең? Беренче чиратта мин бу проблемага әни күзлегеннән карыйм. Әни буларак. 2 кызым бар, 2 кызымны да менә минем татарча укытасым килә, татарча үстерәсем килә, шушы мөхиттә, шушы мәдәниятне аларга биреп калдырасым килә. Беренчедән үзем язган әсәрләрне алар укырлык булсын дигән теләк бар бит инде. Алар да укымагач кем өчен языла? Икенчедән, язучы буларак. Авыз тутырып әйтәм инде язучы дип. Әлбәттә. Китап чыккач инде. Ничек инде менә темалар үзгәрә башлый. Үзеннән үзе милли ниндидер протест оеша монда. Үзеннән үзе тирәнрәк казый башлыйсың. Ничектер менә сез әйткән шушы җиңелчә хатын-кыз прозасы гына язып утырасы килми инде. Ул һәрвакыт шулай булды микән? Моңа кадәр дә дип уйлыйм инде мин аны үзем. Чөнки мәсәлән, үз вакытында Газизә Сәмитовалар, Махруй Музафариялар шулай киреп китмәделәр микән әдәбиятка дим мин. Моны хатын-кыз ул вакытта 20-нче йөз башында ул хатын-кыз мәсьәләсе дип аталган бит инде, феминизм, әйме? Татарларда ул хатын-кыз мәсьәләсе дип кенә йөртелгән. Авыз тутырып феминизм димәгәннәр. Менә алар да ул вакытта ничектер бездән дә өлеш керсен әле дип тотынмадылар микән? Шул ук мәсәлән Бубыйлар, Мөхлисә Бубыйлар. Һәм еш кына иң авыр вакытта хатын-кыз ир-атлар өмет үзгән вакытта хатын-кызлар әлемне ала кулларына. Менә ул протест синең әсәрләреңдә генә чыгамы? Урамга чыгасы килү теләге тумаймы? Яки кирәкмиме ул язучы урамга чыгарга? Урамга чыгуны гомумән мин бу дөньяда гомумән күзәтүче позициясендәге кеше. Мин урамга чыга торган кеше түгел. Чөнки менә мин шулай табигатым белән, мин урам кешесе түгел. Шул вакытта мин мәсәлән публицистикада аны кайнар ниндидер пафослы мәкаләләр яза алам журналист буларак, шулай бит инде. Ләкин мин ул яклыда түгел. Мин бары тик менә шушы әсәрләремдә ул минем ничектер менә генератор кебек, алар бары тик әсәрләрдә генә чагыладыр дип уйлыйм. Һәм әйтәм бит беренче чиратта шушы балаларны теге мәҗбүри рәвештә инде. Ул башка вакытта ул табигый булыр иде. Ә хәзер инде мәҗбүри рәвештә махсус татар мәдәнияте белән таныштыру актив инде бара. Икенчедән
Юк, мин алай урамга чыга алмыйм. Чыга алмыймдыр. Теге урамга чыгышчылар да керектер. Әле менә сез Кирәк- милли кирәктер. протест дип әйтәсезләр бит. Миңа ул читтәрә утыраш милли протест дигән күбрәк ишетелә. Урамга чыгулар бер карасаң милли протест кебек. Табигый үсеше Юк, ул булмагач, бит инде безнең кемнеңдер урамга- таяну Әйе. мәҗбүрият бит инде. Теге берәү дә урамга чыгып кычкырмый, әгәр дә җанында кайнамаса шулай бит инде. Җанында кайнаган бөтен кешеләр чыкмаска мөмкин. Ярый, урамга чыгу мәсьәләләрен башкаларга калдырабыз, хатын-кыз өйдә торырга тиеш. Юк, киресенчә менә минем анализ бара. İşte. Ни өчен булай? Каян, нишләп без мондый бүген? Нишләп без бүгенге көнгә кадәр килеп җиттек? Тарихта нинди прецедентлар булган мондый дигән. Киресенчә менә моны өйрәнү. Менә ансы бик көчле бара инде, актив. Менә мен эзгәнә сорайтам инде мин әлеге сорауны. Менә әдәбиятка килеп кердең бит инде. Һәр кемдер мактый сине, кемдер хурлаучылар да бардыр инде. Әлбәттә. Әле мактаганнары да юк диярлек. Әдәбиятта язучы һөнәрендә сине иң гаҗәпкә калдырган нәрсә булдымы? Булды. Иң гаҗәпкә калдырганы, ничек дип әйтим? Менә без түгәрәк өстәл артында утырабыз, монда санаулы гына урыннар бар кебек, шулай бит. Һәм әйтерсең әдәбиятта да урыннар шулай санаулы кебек. Һәм ни өчендер әйдә син, хәтта син язма дип әйтүчеләр дә булды. Бу әсәр яшәргә хаклы түгел дип әйтүчеләр дә булды. Миңа калса әдәбият мәйданы киң бит инде ул. Бәлки чынлап та ул әсәрләр яшәргә хаклы булмаган. Аны бит инде вакыт күрсәтә. Андый әсәрләр күп язылгандыр ул. Төшеп калганнары күптер дип уйлыйм мин. Безнең көнгә килеп җиткән әсәрләр, алар шул бердән-бер һәм кайчандыр һәр язганы безгә килеп җиткәндер дип уйламыйм мин. Юк, менә миңа кызыграк булып тоелды. Бу бәлки шәхси сораудыр. Менә мин дә шулай языштырам бит инде. Мин кайсыдыр әсәремнең яшәүгә хаклымы, хаксызмы икәнен кемнән сорарга тиеш? Бүген сорап булмыйдыр аны. Теге менә үзеңә әйткән кешедән уның адресен бирмәсенме? Мин барып сорар идем, хаклымы бу әсәр, юкмы яшәргә дип. Бирәм. Бирәм ул син тора. Гомумән әдәбиятның яшәүгә хаклымы, юкмы икәнен кем бәяли? Вакыт дип әйттем бит инде. Халык бәяли вакыт. Анарысын менә бер сүз бар бит инде. Менә Кулгалидән Кыйса Йосыф килеп җиткән. Кыйса Йосыф язылганчы, анда каядыр ул вакытта димәк, менә шушындый камил әсәр тулганчы, димәк, анда каядыр 1000 язучы яшәгән. Шул Микеланджело булмас иде, 1000 Микеланджело булмаса дигән сүз бар. Шуңа күрә әйтәм бит, ул урын санаулы түгел, ул бит киң булсын ул. Без бит менә ничектер үзебезнең милләтнең дип әйтим инде мин, монда милли әдәбият, татар әдәбияты турында сүз бара бит. Анда язганда үзебезнең этик программаны салабыз аның нигезенә. Һәм без аңа шушы этик программаны язганда, шуны биргәндә, аны безгә кадәр булган әдәбияттан алып кулланабыз. Һәм үзебездән нәрсәдер өлеш кертеп, алга таба киләчәккә җибәрәбез. Әгәр без анда нәрсәдер кертә алганбыз икән, ул бара инде. Яңалык кертә алмаганбыз икән, ул төшеп кала. Бик гади кебек инде миңа. Менә Рифә Рахманның бер әсәренә язган рецензиясын укыгач, шундый сорау туган иде. Ландыш Абүзәрованың укучысы кем? Һәм аны өлкән буын аңлыймы? Мин Идел журналында чыкты бит ул. Бигүкче астында турында сүз бара бит монда. Ул Идел журналында чыккач, мин киресенчә өлкәннәрдән күбрәк гади укучылардан, өлкән алар менән 40-50 яшьләрдәге, ул вакытта мин яшь әле. 40-50 яшьләрдәге апалардан шундый рәхмәт сүзләре ишеттем. Шады, шундый күптән кирәк иде дигән. Мин ул әсәрне камил әсәр дип тә әйтмим. Ул чыннан да ул яшәргә хаклымы, хаксызмы дигән сорау куела торган әсәрләрнең берсе әле.
Шул вакытта әйтәм бит, ул ничектер үз вакытында урынлы булгандыр. Өлкән каләмдәшләр ничек кабул итәсең? Менә андый әсәрләрне. Өлкән каләмдәшләр сагайып. Сагайып. Әйтәм бит, кемдер башлап язучы өчен әйбәт, кемдер әйтә инде киресенчә, бу әсәрнең яшәргә хакы юк дип. Безнең татар әдәбиятында мөмкин булмаган хәл дип саный, безгә хас түгел мондый ди. Ул бит инде анда теләсә кайсы хатын-кыз образын алсаң да, бездә ул татар архетипы, татар хатын-кызының архетипына туры килергә тиеш. Туры килми һәм аннан чыга икән, димәк ул милли түгел. Менә заман хатын-кызы ул архетипларга туры килеп кенә яшәлми торгандыр. Чөнки заман үзгәргәч, хатын-кыз да үзгәрә, ир-ат та үзгәрә бит инде. Әйтик, менә кемдер монда яулык бәйләр, ничектер озын күлмәкләр киеп кенә. Менә безнең татар әдәбиятында хатын-кыз архетипы дигәндә аның үзенчәлеге, мәсәлән, дөнья әдәбиятыннан айырмасын карыйгызмы? Ул нинди? Ул беренче чиратта татар хатын-кызының архетипын айырып торган курбанчылык фәлсәфәсе. Ул менә Бибинур. Шулай бит инде менә буның иң бик нуктасы булгандыр дип саныйм мин. Исхакыйның Зөләйхасы. Фатих Әмирхандагы менә Хаят бит инде шуңа каршы чыкты. Шулай бит. Һәм менә бу курбанчылык кая хәтле, аның кая чиге? Кая хәтле хатын-кыз, мәсәлән, шулык Сөембикә, кая хәтле үзен курбан итәргә тиеш иде? Хәтта үлгәннән соң да аның исеме һаман курбан булып йөрү. Аның чиге булырга тиеш. Һәм кайчан ул бәхетле булырга хукуклы була ала? Мәсәлән, бездә бары тик ул әни образы. Татар әдәбиятында еш кына шулай әни образы булып бара ул. Һәм бездә әни образы изге. Аның ниндидер гөнаһка хакы юк, хукукы юк. Хыялланырга да хакы. Хыялланырга да хакы юк. Ә минем менә Парижда миңа хәтта менә күрше кызы, ул безнең бүтән балаларга хәтта сиңгән. Күрше кызы 20 яшьлек, укыды да, ничек инде ул баласын калдырып китте ди. Ул аның архетипында менә җимергән аны. Менә мондагысы. Менә синең менә шу хатын-кыз архетипы без тугры хатын, ана дип әйтеп бит инде. Менә синдә ул биюкча астында да шулай көрәйнәсе кеме? Бик исәпләшеп тормый, Зөлфия. Менә бу инде ниндидер үзе баш, үзе төш булган хатын-кыз бит инде. Менә бу үзе үк бер архетип булып кирип китмәсме? Чөнки безнең бит әле хатын-кызны шул дәрәҗәдә күтәргән әсәрләр татар әдәбиятында, мәсәлән, мин күп дип әйтә алмыйм, бәлки бит миңа юктыр. Төп герое ана шундый баш бирмәс тиккә хатын-кыз булган. Менә бу үзе бер архетип булып китергә мөмкин. Безнең шушы хатын-кыз архетипында бәлки татар булгачтында, димәк, ул гомер буе инде баш иеп кенә яшәмәс, бәлки ул шуннан да бәхеткә хакы бардыр дигән. Менә мин хәзер шушы тагын Маркесны китерәм инде. Моян дигән Кытай Нобель премиясе лауреаты бар, әйме? Аның, мәсәлән, мин 800 битлек, әйме? Большая грудь, широкий зад дигән ана турындагы. Алар да ананы яза, Кытайлар да ана турындагы, ләкин аның 8 баласы 8 җирдән, әмма ул алиһә. Бездә мөмкинме бу хәл? Аны бер кайчан да алиһә итеп кабул итмәячәкләр, аңа бер ничек тә табынмаячаклар. Ул изге, ул әүлия була. Ул әнә Бибинур, ул изге әүлия, ләкин аның бәхеткә хакы юк. 8 баласын 8 җирдән тапты, рәхәт яши, ул алиһә аңа табыналар. Һәм бу нормаль хәл. Менә бу Бу безнең менталитет. Бездә булса бу хатын-кызларның теге Өстәл китабына әйләнергә мөмкин. Өстәл китабына әйләнә алмый, кабул итә алмыйбыз. Кабул итә алмыйбыз без аны. Бездә мөмкин түгел. Китүне, анда теге ишемлек кабуны, синең әсәрләреңдәгечә. Кайчан Биткән хатын-кыз булып кирип кала инде ул бездә. Туры килми ул безнең архетипка бер ничек тә. Менә аның архетипка туры килү кирәкме соң? Ул бары әдәбият архетипка гына ябышып ятырга тиеш түгел. Менә шуңа әйтәм бит, ул шуңа күрә дә үстерә. Ат белән йөргәннәр, әйбит. Менә безгә татарга бу нәрсә татарга хас түгел дигән кешеләр дә берәүдә ат җигеп эшкә киләме? Бәлки кирәкмәгән кайбер әйберләрдән баш тартырга.
вакыттыр. Һәм яңа әйберләрне күрергә кирәктер. Бәлки вакыттыр да инде. Менә мәсәлән безнең әдәбиятта ир-ат образын алып карыйк. Ир-ат образы менә татар ир-ат әдәбият битендә ул безгә әдәп сүзеннән алынган һәм ул безгә идеал бирә. Ә нинди идеал бирә соң ул? Менә сөйләгән кадәрисеннән сорыйсы килеп китте. Син үзең феминистик карашлар тарафдары бугай. Мин шулай күп яздым бу турда. Мин Сөембикәдә мәкаләләр циклы чыгарган идем, татар феминизмы дигән. Шуннан да феминизмны өйрәндем, ләкин мин феминистка түгел. Минем бик тә көчле ират җилкәсе артында шундый хатын-кыз гына булып яшисе килә. Минем менә бу җәмгыятьтәге иратларның иркә хатын-кызлары гына булып яшисе килә ул. Җилкәсе артындамы, җилкәсендәме? Артында алар кыя стена дип әйтәләр бит инде, кыя кебек. Андый иратлар, шуңа әйтәм бит. Бәлки әдәбият тада булмаганга ниндидер бер менә бу әдәбият үзгәртергә сәләтле дип әйттек бит. Әдәбият бит Аллаһтан соңгы урында торган өлкә. Менә син яшәрлек артында яшәрлек иркә ират җилкәсе ул нинди булырга тиеш? Гомумән менә бүгенге заманда иратлар ничек булырга тиеш дип уйлыйсың? Синең героиняларыңа тиң булырлык иратлар. Менә андыйларны без үзебез ясыйбыз бит инде дөресрәге. Үзебез тәрбиялибез. Шуңа күрә нинди булырга тиеш? Мин мәсәлән үземнең иремне Аллаһка шөкер дип саныйм. Һәм мин аның шуннан да җилкәсе артында яшим дип уйлыйм. Чит хатын-кызлар колагы саңгыра булсын дип. Әйе. Шуңа күрә ләкин менә иратларның гапкади ират булып калуларын телим мин. Менә бүтән җәһәттән дә. Бүген бит инде бу дөньялар башка. Бүген алай ишек ачмасаң да була бит инде сиңа. Син хәзер үзең мустақил бит инде дигән ниндидер алай феминизм артына качып яшәмәсеннәр иде алар феминизм бар дип. Менә шул минем теләгем аларга. Менә ни дип әйтәсез бит инде хатын-кыз үзе ясый иратны дип. Менә мин монда һәр вакытта шаяртырга тырышып куям. Сез менә дигән әти-әниләре шәп итеп тәрбияләп үстергән шундый шын иратны аласыз да, тегеле эшләргә ярамай, монда барырга ярамай, алай итәргә ярамай, булай итәргә ярамай дип үзегез мискин ират ясап бетерәсез. Кем әйтәне? Хатын-кызлар мине феминизм мәсьәләсендә, монда иратлар хатын-кызлар мәсьәләсендә. Шуннан хатын-кыз үзе мискин ират ясап бетерә дә теге аюк кешедән шуннан үзе зарлана. Хәзер ирләр бетте дип. Менә шундый фикерләр бар. Әйе, мин ишеткәнем бар аны. Менә шуңа ничек карашыгыз? Менә икегезгә дә сорау. Мин алай ясамагач белмим бит. Әйтә алмыйм. Чөнки Тәҗрибә юк. Юк, чынлап торып әйтәм. Балыкка да йөри, ауга да йөри. Бер андай итеп ясаган юк әле. Ауга барма, уңга барма, сулга барма дип әйткән юк. Юк, сулга бар дип әйтеп булмый бит инде аңа. Сулга барма дип әйтәсең. Сиздермичә генә йөрсә. Юк, сиздермичә дә генә йөрми. Ул бит инде гаиләдә нәрсәдер тапмаганга китә бит инде ул сулга. Гаиләдә булмаганнан нәрсәдер җитмәгәннән. Иҗатта син тәртәгә төбүчән, аңлашылайындан соң кабул итәсә дә, менә хатын-кызга да кабул итәргә авыр аны, менә шулай хыялланып яшисе килә, ләкин яшәп булмый. Тормышта син бик җайлы хатын булып чыгасың инде. Мин бик җайлыдыр дип әйтмим, чөнки мин иртәгә үк Парижга чыгып китә алмыйм. Ләкин мин үзе вакытында үзем теләп Уфага киттем.
Bütün dünyanı taşlap, anarısın Ufada 6 yıl yaşagenden soň, indi barысы da jaylı digenden soň, ýaňadan bütün dünyanı taşlap Kazanга gaýtdym. Şolay ok dekret ýalynda oturdum da, andan soň ukurga kirdim. Bilim jetmey başladym ýaňa. Ýagny ol menim hulkymda köpmedir derejede bar, lekin min any tege bütünlei jilbezeklik derejesindedir dip oýlamaým indi. Çünki mene bu aspiranturada oku 3 ýyl boýuna ol menim şundan da gaýleme bik jiňil tugel. Dip sanaým min any çünki min gaýleme digen wagtny urlap ukym bitinde anda. Hem mene menim dissertasiýa ýazyp ýoklawym ol menim gaýlem üçin uly bir synaw bolaşak. Şoňa görä andy nerse diýip etdim indi mene. Andy gameller kılıp kuýamyn, lekin olar bütünlüğü başsızlıktır dip sanaým, dowammallyk tugel ol. Jiňil jetpilik tugul, tüplü işlengen, uýlangan berkilip. Öz wagtynda mene okumagan, okumay kalganman göresin. Şoňa görä mene bilim jetmey bir zaman. Mene feminizm temasyn öýrendim dediň, muhtasar bu boýlara getirdiň. Misalga hazırky zamanda barmy sandy hatan gyzlar? O men hazırky zamanda tatar feminizm hareketi barmy? Ham аны biz nerse bilendir butamypyzmy? Tatar feminizm hareketi hazırky zamanda anyň bit işteligi bütünlei başga. Ol wagtda ok bitinde o mene 20-nji ýüz başynda tatar feminizm bolgan men meselen Kemal Paul Sartre'lar bitindeymi? Simone de Beauvoir, anne alarnykyndan aýyrmaly bolarak bizniki ol bütünlei başga. Hem min any nänek ishakylarça görem bugünde. Hatan kız ol özüniň irine arkadaş. Hem olar şuşy dünyada bugün bitinde meselen biz millet dip ýaşaýbys, eýme? Nişikdir dünýadan aýrylyp. Lekin şuşy zor bir dünýada eli, zor maştapda, dünýä maştabynda garaganda biz ony men isen galyş üçin kireşebiz bugün. Bütün dünýadan sanaganda meselen indidir milli problemalar gana tugel, ekologik problemalarny da aýdym. Mene şu wagtda olar bir-birisine terek bolarga tiýiş. Hem maňa girişip bolar mene şuşy bilim bilen diýip aýtganda hem iň birinçi şiratda aýyk akyl bilen. Bugün mene näk aýyk akyl bolup talep etleýsen galy üçin. Ol stresslarda aýyk akyl saklamasaň, munyň kadar stresslar bilen isen galy mümkin tuguldyr dip sanaým men. Amne depressiýa berilgen çaklar bolamy? Köňül düşüp algan çaklar bola. Lekin depressiýa diýen diagnozga kadar baryp jetkenim ýok hali. Depressiýany bik awır diagnoz diýip aýtdylar, Allah saklasyn. Köňül düşünkiliginden niçe kutlarga mümkin? Kitap okup. Anarysyn Mandarin aşap. Ýok, köňül düşünkiligi ul şulay gana faýdaly ýaklary bar bit, anyň da temindirlerge kirek. Mene kalemdeşlerinin kabul etüğü kirek digen fikirlerinde eşitken berdi benim. Hatta iň birinçi şiratda seni kalemdeşlerim kabul etüge kirek diýip aýtdylar. Şolay bitindi. Mene bu kirekmi şynlapda? Felenifniň senin eserini kabul etdiğini, itmediğini sen bitmedi. Aňa şunu ýazmaýsan, sen okuşlar üçin ýazasaň. Kirek. Ne üçin? Nişiginde mene kalemdaşlaryň da seni kabul etmese, nişik seni okuşlaryň kabul etsen indi. Meselen kalemdaşlar kabul etkenge bitinde ol mandarinlaryň şonday matur prezentasiýasy boldy. Meselen şuşu kalep yaş bugun ijatçılarynyň şuşy zor işi bolup kelip çykdy bitinde ol. Şuluk Louise Yansuvar, Yıldız Minnulina, Güzel Sagitova, olar barысы da kabul etmeseler menim ijatnalar mana ýyşdyrmagan bolarlar idi. Hem biz bir-birimizge terek bolup gana nindidir bir kişili produkt bere alabız. Bu indi mandarinler şynapda tegi totar edebiyatinde
birinci tapkır diп әйтергә мөмкиндер. Шул дәрәҗәдә эшләнгән китап тәкъдим итү Тәкъдим итү, чарасы булды бит инде. Менә китап тәкъдим итү дигән әйбер дә бар. Һәм әсәрләрен тәкъдим итү мәсьәләсендә бүгенге язучы ничегрәк булырга тиеш, нәрсә эшләргә тиеш ул. Чөнки менә дигән әсәрләр дә кайчагында күләгәдә кала, аны әрсезләрнең аннан-моннан язылган нәрсәләре кайчагында күмеп китә бит. Бүген язучы популяр булыр өчен, әсәрен таныту өчен, үзе танылыр өчен нәрсә эшләргә тиеш? Ул бер генә әйбер эшләргә тиештер дип саныйм, ул үзе бик әйбәт бер агент табарга тиеш. Менә әдәбиятны чыннан да акчага әйләндерә белә торган, акчага әйләндереп сату өчен аңа чыннан да теге бик күп пиар технологияларны белергә кирәк, реклама булырга тиеш. Һәм ул продуктны чыннан да халыкка сата алырлык, халык синең өчен акча белән тавыш бирсен өчен менә шушындай бер агентлыкмы ул яки агентмы, менә шундый кеше табарга тиеш. Менә әдәби агентлар булдыру бүгенге тотлар әдәбиятында мөмкин дип саныйсың? Мөмкин дип саныйм инде. Андый теләк тә бар бит инде безнең. Ләкин Агентлары гына юк. агентлары гына юк. Юк, мәсәлән, мин андый татар китабын тәкъдим итүнең нәшрият бүген бик теге миңа мәсәлән китапның кыяфәтен ясаулары ошады, әйме шулай ук. Аның тышлыгы ничектер үзенчә матур гына килеп чыкты бит инде. Менә алар бит барысы да визуаль яктан да кеше бит бигрәк тә хәзер визуаль кабул итә бөтен дөньяны. Алары да мөһим. Мәсәлән, Юлбасма нәшриятының миңа мәсәлән бик ошый. Аларның концепциялары, китапларны ничек итеп чыгаралар. Ул үзе дә бик зур роль уйный. Китапны чыгару әлбәттә һәм укучыга барып ирештерү. Барып ирештерүне мәсьәләсен инде менә Калип бит эшләп күрсәтте мандариннарны. Аны бит һәр иҗатчыга, һәр китап белән шулай эшләп була. Мәсәлән, аның бит төрле юллары бар әле. Ярый, менә безнекен мандариннарны айлар буе репетиция ясап шулай иттереп эшләп күрсәттеләр, әйме? Шул вакытта Рүзәлнең Хәлбуки әсәре кергән китабы чыкты, аңа кичкенә генә бер рецензия булды, шулай ук чираттырып алдылар. Бездә ни өчендер икенче ягыда көчлерәк эшли бит әле аның. Бездә укучылар юк дип әйтү бар. Менә әдәби агентлар оештыра кирәк булган чиракта укучыларның булуы мөһим бит инде. Менә укучылар юк дип әйтү дөресме? Укучылар юк дип әйтү гомумән дөрес түгелдер дип саныйм. Әгәр укучылар юк дип әйтәбез икән, мәсәлән, шул Зифа апаның китаплары, әмма тагын андый авторлар бик күп әле, ул Гөлсинә Галимуллина дигән автор бар, әмма менә аларның китаплары, Гүзәл Яхинаның татарчасы, шулай бит инде, әмма алар бит инде теге меңнәрчә тиражлар белән кабат-кабат басылып тарала, укучылар булмасалар тарала алыр идеме? Мәсәлән, Зифа апа ул үзе язучы да, үзе агент та, үзенең үзе. Менә ничектер моны булдыра алган. Кемдер булдыра ала, кемдер булдыра алмый аны. Менә Марат абый. Сез бит үзегез менә шуны эшләмисез. Менә ул китапны сатуны оештырасыз сез, бүтән төрле, ләкин башка төрлерәк бит. Төрле юллары бар. Төрле юллары бар. Минем электрон вариантлар әйбәт үтә, шуңа күрә миңа кагаз вариантта чыгаруның теге ихтыяҗы юк. Чөнки аны җитәкләп йөртергә кирәк, баланы җитәкләп йөрткән күп. Менә ул күпме көчне ала. Ул язучының көчен һәм вакытын ала. Булай да теге санаулы вакыт бит инде ул. Сен үзең агент була алмыйсың. Юк, мин үземә миндә гомумән юк андый. Гомумән сен публичный кеше буласың, кимгә булаймы? Юк, мин публичный була да белмим. Менә бик каты булып утырасың. Минем диссертация укыйсың, бары бу репетиция. Димәк, безнең укучылар бар, агентлар гына кирәк. Язучылар бар, әйбәт язучылар, укучылар бар. Агентлар да булган чиракта, чынлап та һәм инде китап сату нокталары да күбәйгән чиракта әдәбият мантып китергә мөмкин. Шулай дип нәтиҗә ясыйбыз менә әлегә сезгә. Әдәбият мантысын өчен иң мөһиме әдәбият булу кирәк.
Barmı bizde edebiyat? Бар. Бар. Ләкин әлегә баягы әйтәм бит инде аның менә шушы этик программасы дигән бер бар бит инде безнең этик программа эшләнмичә эшләнгән инде ул безнең, ләкин аны менә бүгенге заманнарга 21 гасырга җавап бирерлек иттереп әйтәм бит бездә бик күп әдәбият әсәрләр хәзер бик күп иҗат ителә. Искиткеч күп иҗат ителә. Хәтта менә аның укучысына караганда язучысы да күбрәктер әле. Кайсыдыр бер районга баргач, килеп утырганнар иде, мин хәтерлим. 2 әдәби оешма, берләшмә. Булар бер-берсе белән бер районда, һәр кайсында 30 кеше. Һәм булар бер-берсе белән әле тегән чиктер конфликтлары да бар икән. Аларга күңелле шулай яшәү. Әйтәм бит аның укучысына караганда язучысы да күбрәктер әле. Ләкин бит аның менә әдәбиятның барыбер бүгенге көндә ул ничектер генерировать итәргә тиеш дип әйтәм инде. Мәсәлән, күп кенә әдәбият ул кысыр әдәбият булып калырга мөмкин. Күп кенә әсәрләр. Менә шунысы куркыныч инде аның. Менә этик программасы дип әйттек бит инде. Менә безнең караучыларыбызның, тамашачыларыбызның кайберсе менә этик программасы дип аларга да мөмкин. Шуңа күрә этик программа дигән нәрсә. Бу мин аны яратып кулланам инде бу сүзне. Ул чыннан да безнең менә бу татар әдәбиятының башыннан алып дип әйтик инде. 1000 еллык әдәбият бар дип әйтәбез икән. Ул шуннан бирле калыплашкан безнең менталитетны үзендә чагылдырган һәм шушы менталитетны формалаштыруга үзеннән индир керткән кыйммәтләр системасы дип әйтик инде. Мәсәлән, ул бездә камил инсан бит инде. Гаделлек, ярату, мәхәббәт һәм Аллаһка мәхәббәт. Булар барысы да безнеке инде. Менә шушы хатын-кызның архетиплары турында сөйләштек. Менә мин шушыларны күздә тотып әйтәм этик программа дигәндә. Бу этик программасы дип. Юк. Китап программасы булсын ул. Юла хикәясендә миңа теге әбинең исеме ничек? Миңниса Сама. Миңниса әбинең ипи пешергән башлады. Шул хатын тәмле менә пешереп бетерә бер кисәкне алып калам инде дигән кебек. Син үзең пешермергә яратасың? Яратам. Ләкин көнгә 3 тапкыр һәм 24 сәгать 7 атнасына 24 сәгать түгел. Әлбәттә инде Гел пешеренеп кенә түгел. Аннарысын мин теге яңа төрле ризыклар пешереп карарга яратам. Алары да шул бер генә тапкыр пешереп карарга яратам инде мин аның. Икенчесендә күңел кайтам. Икенчесендә килеп чыкмый әле ул. Нәкъ шулай итеп. Менә ризык дигәннән. Менә мандариннар темасына кире кайтсак, ай буе бер төрле ризык ашарга кушсалар, нинди ризыкны сайлар идең? Бер генә төрле. Минем әнкәй дип әнинең әнисен әйтәдер. Ул пешергән ашны ашар идем мин менә. Һәр көнне. Әйе. Аш ашамасам минем тамагым туймый инде. Мандарин белән генә булмый. Юк. Ансы экзотика бит инде аның. Күңелгә экзотика җитми башлаганда менә мандарин ашап алырга була. Менә китапны мандариннар дип атау идеясы дип әйтергә инде каян килде ул? Гомумән ризык күп исендә помидорлар, мандарин, менә ничектер менә ипи пешерү Юлада дигән. китә. Игътибар итсәгез, минем гомумән миндә ул детальләр бик күп. Деталь, исләр, төсләр күп. Мин теге үзем шундый кеше, миңа менә кояшның бер төрле яктылыгын яратам мин. Менә ул помидорда да бар. Менә шул яктылык булса, миңа менә Аллаһ Тәгалә шушы дөньяны яраткан һәм мин аны менә шушында күрәм. Аллаһ Тәгаләне күрәм. Мин дип әйтик инде бу теге пафос түгел. Тоям инде аның менә шул барлыгын әйтерсең дә шуңа дәлил аның барлыгына. Менә шундый моментларга бик теге игътибар итәм мин. Тормышта шундый мин үзем. Исләр, төсләр. Менә без инде хатын-кыз әдәбияты, хатын-кыз язучы дип сөйләштек тә мин синең әсәрләреңне белән укыган бар, күзәтеп барам. Һәм синдә ниндидер
Менә авторы куелмаган очракта хатын-кыз язучы язган дигән тәэсир калмый миндә. Ул теге темаларда менә язу рәвеше, язу стиленә караганда ул хатын-кызлар күбрәк теге вак әйберләрендә типшилләп сөйлиләр, ике битне актарып китергә була. Ләкин синдә андай түгел, синдә конкрет теге ирләрчә картиналар эшләнгән, чынлап та шулай кинодагы кебек кирәкле детальләр бирелгән. Менә бу нәрсәдән килә, бу өйрәнеп, Ялкаулыктан. юк, бу өйрәнеп, Юк, Марат абый шуңа өйрәнеп чынлап. буламы, әллә бу табигатьтән бирелгән әйберме? Марат абый чынлап мин озак итеп, күп итеп язарга иренәм. Шуңа кирәклеләрен генә язасың. Әйе. Шундай сорагым бар иде минем. Хикәя, күләмле әсәр буламы соң? Бар бит әйме Марат абый. Менә инде укымадык Умарта. Умарта. Әйтәм бит, вакыт кирәк бит аңа менә. Күләмле әсәр язар өчен 1-2-3 ел вакыт кирәк. 2-3 ел вакытны бер әсәргә генә әрәм итәсең дә, әлегә миндә аның хәл тәҗрибәдә юктыр. Санаганда күп әсәр кирәк. Язганда Юк, күп әсәр кирәклектән дә түгел. Менә йола килде башка язып куйдым мин аны. Бәлки минем ул теге мой конек дип әйтгәндә, име кыска жанр әйтәм бит мин, узын ятып яза белмим. Бу теге проблема түгел инде. Анарсын тәҗрибә кирәк, ул зур әсәр язарга. Роман бит ул бит җитди әйбер, аңа тәҗрибәсез генә тотынып булмый. Бер мәсәлән, гомер буе хикәяләр язган һәм менә дигән хикәяләр. Менә безнең прозада хәзер нинди темалар аксый, төшеп кала? Бу Казан утларында эшләүче буларак сорыйсыз инде әйбер. Без Казан утларында бирергә тырышабыз төрлесендә. Менә хатын-кызлар прозасы кирип китсен әле, менә тарихи әйбер кирип китсен әле, менә монсы ирләр прозасы дип аерып бирергә тырышабыз. Ләкин нәкъ менә 21 гасырда 20 ел яшәп ятабыз бит инде без. 90-нчы еллардан соңгы менә бу дөньяда барган дип әйтгәндә, ниндидер глобаль процессларны чагылдыру аксый. Кешелек, гомумән антропологик яктан кайсы якка таба үзгәреш кичерә? Кешелек. Социологик яктан нинди үзгәрешләр кичерә? Беренчедән без артык милли әсәр тудыру белән мавыгабыз. Бездә бит менә ниндидер милли булмаса, бу безгә хас түгел дигән курку ята инде. Гаепле башлыйлар. Менә шуннан качарга тырышудыр дип уйлыйм мин. Марат абый, син үзең ничек уйлыйсың бу турыда менә? Син ниндә бит инде сәбәпләре белмим, бәлки тәҗрибәләр күп булды бит инде. Тәҗрибәдән генә түгел ул. Менә без бәлки үзебезнең рамкалардан чыга алмый торабыз. Шундай бер бар. Аннан соң икенче әйбер бар. Тагын, әгәр син рамкалардан чыгасың икән, аны кабул итә алмау газабында кичерүче укучылар күп. Ул гади укучылардан бигрәк инде бу бер катлам шундай әдәбият даирәсендәге кешеләрнең күбесе аны кабул итәмәскә мөмкин. Мин андый әйберләргә очраган бар. Шуңа күрә менә монда чынлап та глобаль масштабта карый алу мөмкинлеге җитми бик күпләргә әйтергә. Без менә шушындай. Ниндидер менә бу без татарга хас түгел дигән әйберләр, ул менә мин ярата торган сүзне түгел, татарга хас булмаган нәрсә юк. Теге бәләкәй олы йортка ни кирәк, кешесенә дә шул кирәк дип әйтәләр бит инде. Менә хәзер нәрсәләр турында язасың дип кенә сораса, калай инде киләсе китабың ничек дип аталачак? Ул да цитрусойлар дигәннән. Бәлки яшелчәләр булыр инде. Анысын әйтә алмыйм әлегә. Язылган әсәрләр бар. Күләмле генә әсәр дә бар, хикәяләр дә бар. Шуңа күрә гадәттә бит инде китап исемен нәрсәдән? Берәр хикәядән алалар, инде берәр геройның фразасы, гыйбарәсе булырга мөмкин. Шуңа күрә әлегә ул турыда гомумән китап чыгару турында уйлаган юк. 2 ел рәттән көләләр инде миннән. Декабрь аенда китап чыкты инде минем. Шуңа 3-сен чыгару
mecburi dip minен теге шулай üçinчисinde язды бейтелер, ләкин әлегә бөтен көчне менә фән белән шөгыльләнүгә түгәшәкмен, аңа куячакмын. Шуңа күрә Әле язылган әсәрләрне без һәм укучыларыбыз кайдан табып укырга мөмкин? Алар инде шул мин интернет аша тарала күбрәк, кайсыдыр шушы вакытлы матбугатта инде безнең Татарстанда чыга торган газета, журналларда басылып чыгалар. Менә әле умарта турында ул минем әлегә яңа гына язылып беткән, ул күпмедер суынырга тиеш, шуңа күрә әле бер повесть булырмы инде ул, бәлки аны теге ахырын финалын үзгәртсәм дип уйлап торам. Башка төрлерәк жанрга да күчеп китәрме? Шуңа күрә әлегә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Яраткан төсең нинди? Ак һәм кара. Яраткан китабың нинди? Һәр укыган соңгысы яраткан китабым булып кала. Соңгысы нинди иде? Мона Кирстенның «Save me» яки «Спаси меня» дигән китабы булды. Алтын балык тотсаң нәрсә сорар идең? Бер көнгә менә балачакны кайтарсын иде. Нәрсәдән куркасың? Якыннарымнан берәр хәвефле хәбәр ишетүдән куркып яшим. Тормышыңда иң зур сөенечең? Кызларым туу булгандыр. Балачакта кем буларга хыяллана идең? Миңа шулай әдәбият дәресендә язган иншаларны биргәннәр иде. Анда бит инде һәрвакыт бер тема була. Ел сайын яздыралар аны. Менә шунда мин кем генә булмаганмын. Ел сайын һәр алышынып торган. Хирург соңгысы. Яраткан фильмың? Шалкышы. Яраткан герояң бармы? Менә фильм герое. Ират өлгесе дип кабул иткән. Иратлардан менә. Иратлардан менә 13-й воин бар бит Аль Пачиноның. Менә ул үзе уйный анда. Аль Пачино бит әлеме? Менә шунда ул Ибн Фадлан образы иде. Истә ул минем команда эшләптер. Яраткан актрисаң булсын инде алайса. Ул татар мәдәниятендәме, әллә Голливудтамы? Икесендә дә. Татар театрында минем яраткан актрисам. Кичкенә чагында мин Нәҗибә апаны ярата идем, Ихсанованы. Бик инде. Аннары соң Казанга килгәч, Илсия Төхвәтуллинаны, Ләйсән Рәхимованы үлә язып яратадыр инде. Голливудта? Голливудта Джоли, Анджелина Джоли, наверное. Сальма Хайек белән Пенелопа Крусны да яратам. Ярый, без ипләп кенә сөйләшүне түгәрәклибез. Рәхмәт Ландыш килгәнең өчен. Сиңа тормышыңда да, иҗатыңда да зур уңышлар. Рәхмәт. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.